Hürmetli dostlar, bugünkü tapşırığına başlayız. Hem ekranlar aldına Novospask bistesinde gımır geçirişi Mürşide Rafat kızı Şariyeva'nı çakırıp alam. Bugün ol özünün iz gitmeli, matur, 55 yaşlık юбилейін bilgilep ötü. Onu ihlastan yaratgan tırmış iptaşı Mihran abi kıtlap, bizning tapşırığı arqılı en жылы tileklerin жеткирerge buldu. 1964 yılının 14 noyabrında 6 balalı gailede 4 bala bulup menim yaratgan tırmış iptaşım tuğan. Indi 39 yıl ul Novospask bistesinde gımır kişire. Şunun 36 yılın biz birge tatu gailede matur yaşap kilebіз. Tırmışыбызны bizep yaşavışı bir balabız, hem Allah'a şükür 5 anığыбыз бар. Gaile, бақыт. Benim için bu sözler sinonimler. Gaile, şunday yağımlı, жылы hisler bilen tolgan gadi, hem şul vaqtda bek zor мәгънәгә ия bulgansız. Gaile, бақыт. Bu özüne göre bir закончалык. Чөнки gaile бақыты bulganda gına аяз күктә кояш yılmaya, hem ул nurların birkip, kişiler yüzünde бақыт şatkıları uyata ala. Әйе, bu şulay bulırga tiyişti. Жер yüzündәге һәр кешенең дә бу ләззәтне тоярга хакы бар. Ләкин ул бәхет һәр кешегә дә тәтеми шул. Шөкер Аллага, безгә бу бәхетне Ходай үзе бүләк иткән. Хатыным минем бик уңган, акыллы, тырыш хуҗабикә, ягымлы тормыш иптәше, җанын да кызганмаган әби дә әле. Мин аңа бик рәхмәтле, гомеремне бизи алганы өчен. Алда да Раббым тигезлектә, бәхет шатлык эчендә яшәргә язсын. Юбилейың белән кытлап, сиңа киләсе картлыгыңның тыныч булуын телим. Бергә озак яшигәле. Елгалар бит агаларда бер-берсенә кушыла. Шулай мул сулы елгадай кушылдың тормышыма. Алып килдең йөрәгемә сөюнең иң назлысын. Рәхмәт сиңа. Бүләк иттең мәхәббәтнең ылысын. Бирдең миңа кулларыңны, ышандың киңлегенә. Иң назлы сөю хисләрен кузгаттың күңелемдә. Булдың минем таянышым, ышанып таянганда. Серләремне саклый белдең, эчемне бушатканда. Бүләк иттең тормышымда һич югалмас хәзинә. 5 ынык, 5 өмет ул безнең картлык көненә. Йөрәгеңдә сөю хисең, мәңге булсын яшьләрчә. Яшьлек ялкыннарың белән яшә соңгы көнгәчә. Сөюеңә җавап булып яңгырасын бу җырым. Соңгы көнгәчә сөярмен, шатлыгым, бәхет нурым. Хөрмәтле Мөршидә апа, тормыш иптәшегез җылы теләкләре белән бергә бүләккә матур җырда юллаган. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк әле. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Син бит миңа Ходаемның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Гомеркәйләр матур үтә, парлашып узсаң гына. Сүрелми сөю ялкыны,
Yaratıp dursan gına Durmuş yollar katlavlı Ağır şoklarını jiңerge Birge bulik ömürge Durmuş yollar katlavlı Ağır şoklarını jiңerge Birge bulik ömürge Birge bulik ömürge Bugün минем яраткан әнием, сөекле әбекәебезнең матур туган көне, дип язалар сезнең хакыгызда Мөршидә Рафатовна яраткан улыгыз Эдуард, киленегез Әлфия, сөекле оныкларыгыз Эмиль, Арина, Алина, Эвелина һәм Эдгар. Ноябрь айы җиткәнен түземсезләнеп көтәм, чөнки ихлас күңелемнән әнине тәбрик итәм. Ана, нинди бөек исем, ул бит мине тудырган, миңа яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Мин тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, безнең әни бер кайчан да кызганмый үзенең көчен. Ул 55 ел инде нурлый якты дөньяны. Әни безнең кояш кебек, бик яратам мин аны. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыйбыз. Ни әйтергә теләгәнне без күзеннән аңлыйбыз. Әни, мин сине кочаклап, бәйрәмең белән котлыйм. Синең яхшылыкларыңны мин бер кайчан онытмыйм. Синең тавышыңны ишетми тора алмыйм мин бер кемдә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балкып яшәгез. Без бит сиңа горурланып, әни, әби диеп дәшәбез. Һәр кемнең бу җирдә бәхетле буласы, имин тормыш белән яшисе, кылган эшләренең татлы җимешләрен, үстергән балаларының игелеген күрәсе килә. Кеше бу җирдә үзе генә яшәми. Бәхет сәгадәтебез башкаларның бәхетенә бәйле. Кеше никадәр якынрак булса, аның бәхете дә шул кадәр сиңа бәйле була. Әни, тирән мәгънәгә ия бөек төшенчә ул. Без дөньяга килгән көннән алып, ана назын, ана иркәләвен, мәңгелек җылысын тоеп яшибез. Ана бала өчен мәңгелек изге кеше. Әни, бары тик 3 хәреф, әмма шул 3 хәреф үз эченә күпме наз, мәхәббәт, сабырлык сыйдырган. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Без дөньяда бик бәхетле балалар, чөнки янәшәбездә безнең өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыкларыбызны уртаклашучы, кочагына сыенганда улым, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әнием бар. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, миңа да үз әнием кадерлеләрдән дә иң кадерлесе. Син миңа кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга, әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт әнием барысы өчен дә, олы рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, безнең уңышларыбызга сөенеп, озак яшәсәң иде әнием. Кулларымнан килсә, иң бәхетле кеше итәр идем сине әнием. Тылсым кешеләренә ия булсам, басар идем җаның әрнүен. Күпкә түзгән сабыр йөрәгеңә салмас идем кайгы борчулар. Яннарыннан һич тә китмәс идем, чакырмаса барасы юллар. Бала күңеле түгел далаларда, күңел һаман синең яныңда, барлык изгелегең өчен әнкәй, башым иян синең алдыңда. Кадерле Мөршидә Рафатовна, бала оныкларыгыз сезгә дип махсус бик күркәм җырда хәзерләгәннәр. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле. Bizini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ütkərebildin gülüp. Şeştenigin nasip alsan da yuğala bütün hasret, barısı üçün enkeysin amın rahmet.
Şeşten güne sıypasan da Yuğala bütün hasret Barısı üçün Endikeysin amın rakını Yaşadın gel bizinin üçün Uylarını da gelip ola Senin gebek merhametli Olsa idi her ona Şeşten güne sıypasan da Yuğala bütün hasret Barısı üçün Endikeysin amın rakını Vakıtta yeneşede Yaşasen iyiydi şulay Uzun ömür birseydi Gülekesin akıday Şeşten güne sıypasan da Yuğala bütün hasret Barısı üçün Endikeysin amın rakını Şeşten güne sıypasan da Yuğala bütün hasret Barısı üçün Endikeysin amın rakını Barısı üçün Endikeysin amın rakını Endikeysin amın rakını Мөршидә Рафат кызы Шаряеваны 55 яшьлек матур юбилее белән ихластан бүген двоюродный апа, сеңел, энеләре котлап, матур теләкләрдә юллыйлар. Иске Кулатка бистәсеннән апагыз Аклимә Әнвәровна, Сызрын шәһәреннән Халимә Әнвәровна, Урта Терешка авылыннан сеңелегез Халидә Әнвәровна гаиләләре белән сезнең хакыгызда бик җылы сүзләр язганнар. Кеше язмышлары турында уйласаң, офык кадәрле киң, уйлап бетерә алмаслык язмышлар бар. Һәр кайсыбызның бу фани тормышта үз юлы, үз сукмагы. Тик шунысы уртак. Җир йөзенә барыбыз да яратырга, яратылырга, оя кырырга, изге гамәл кылырга, бәхетебезне табарга килгән. Җырларда җырланганча, һәр чәчәкнең үз төсе бар, һәр чәчәкнең үз исе. Туганлыкта, бергәлектә туганлыкларның көче. Әйе, ел арасыда, юл ераклыгы да үз туганыңның якынлыгын йөрәк белән тоярга һич мәшәкатьләми. Ул сүз белән әйтеп аңлатып бетерә алмаслык мөгъҗиза, туганлык хисе. Шөкер, безнең дә туганлык хисен татып яшәр өчен якыннарыбыз күп. Алар арасыннан Мөршидәбез бик якыны. Ул барыбызга да, кайгыда да, шатлыкта да, сердәшче, киңәшче, ярдәм итүче дә була. Ансыз бер бәйрәмебез дә узмый. Гаиләсе бик матур, баласы тәүфыйклы, ыныклары таң калырлык акыллылар. Алда да шундый ук күркәм гомер кичерергә язсын анарга. Тормыш иптәше белән тигезлектә, бала ыныклар бәхетенә куанып, 100гә кадәр яшәсеннәр. Акчаң бетеп, хәлең китсә, дуслар яннан юк була. Андый чакта янәшәңдә тик туган гына кала. 7 атны көнләштереп, яшигәле туганым. Иңгә-иңне куеп һәр чак иң кадерле булганым. Бай яшәмәсә дә туган ярдәмгә кулын суза. Авыр булган чакларыңны ул синең белән уза. Без бер нәсел балалары. Булсын уебыз уртак, матур, бәхетле яшәрбез, бердәм һәм бергә булсак. Котлы булсын юбилеең, бәхетләрең агылсын. Булган бөтен кайгы хәсрәт барысы артта калсын. Хөрмәтле Мөршидә Рафатовна, Иске Кулатка, Сызрань, Урта Терешка авылыннан юлланган теләкләр матур җырга үрелә. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
birga turmush kütür. Dünya jite bitu, bizden kite bitu. Şer bulmasın ömür ütür. Dünya jite bitu, bizden kite bitu. Şer bulmasın ömür ütür. Turganlarda, tuğanlarga Uğran birerler bitürdere Durmuş dinlere Tuğanlarım bilen birgeler Durmuş dinlere Günler, duvanlarım bilen birgeler. Bir yaşasa gider, getirebilir Kardeşlerini yaşap yürügeler Aylar yıllar öter Yaşevgeni gider Tuğanların bilen birgeler Aylar yıllar öter Yaşevgeni gider Tuğanların bilen birgeler Tuğanların bilen birgeler Tuğanların bilen birgeler Алдағы кытлау хатында оқып кетәм. Бүген безнең нәселдә бердән ике бәйрәм, ике сеңелебез, апабыз, Мөршидә Рафат кызы Шаряева һәм Сурия Гилман кызы Якупова да 55 яшьлек юбилейларын каршылыйлар, дип язганнар безнең почтага Новоспасск бистәсеннән абыегыз Хамидулла, тормыш иптәше Фәүзия, сеңелегез Фәридә, тормыш иптәше Рафаэль. Дөнья матур, шикер кылып яшик, гомерегез юкка үтмәсен. Язмыш сынаулары күп булса да, яшәү кадерләре бетмәсен. Һәр көнебез изге бүләк бит ул. Рәхмәт Раббым диеп теләгез. Җаннар тыныч, йөрәкләр сау булсын. Олы кайгыларны күрмәгез. Безнең ике туганыбыз да бик якын, бик кадерле кешеләребез. Алар икесе дә бездән ерак түгел, бер төбәктә яшиләр. Икесе дә сыкланырлык матур тормыш алып баралар. Туган көннәре дә бер көндә булгангамы, хылыклары да охшаш. Алар туганлык кадерен белеп, аралашып, гел изгелекләр кылырга омтылалар. Бүген без аларны юбилейлары белән кытлап, ихластан бары саулыклы, озын гомер телибез. Бары бәхетләргә уралып яшәсеннәр. Гомерләрендә дә югалту хисләре татырга язмасын аларга. Туганнарым минем, багырларым, хәлләребез ничек? Белешик. Барчабызның кадерләрен белик, туганлашык. Әйдә, күрешик. Туганым син диеп эндәшик без. Бердәм булыйк, бергә серләшик. Яратышып яшик, ачуланмый, күгәрченнәр кебек гөрләшик. Туганнарым, мәрхәмәтле булыйк, намус белән яшик гөрләшеп. Туганым дип типсен йөрәгебез, ярдәм кулы сузып берләшеп. Онытмыйча туган булып калыйк, учагыбыз мәңге сүнмәсен. Туган җипләребез өзелмәсен, арабызга дошман кермәсен. Кадерле юбиляршылар, Мөршидә апа һәм Сурия апа, бар туганнарыгыз исеменнән тапшыруда музыкаль күчтәнәш яңгырый. Бәхетле булыгыз, юбилейларыгыз котлы булсын.
tuğanın biz tuğanlar bürük nesilden Sina tarda köngül senin bilen jingil tuğan bulgaş rahat yaşarga Yar yale sin bar yar yale min bar nihal tuğanım dip yaşarga Uzak kuruşmasek haller belişmasek yüreğerlik bilmim işlerge Yar yale sin bar yar yale min bar nihal tuğanım dip yaşarga Uzak kuruşmasek haller belişmasek yüreğerlik bilmim işlerge Minim teregin, min senin teregin Yaşarsak da türlü tübekte Gül şeşegin kıya, jimirle kıya Tuğan yaşı harşa yürekte Yar yale sin bar, yar yale min bar Nihal tuğanım dip yaşarga Uzak kuruşmasek haller bölüşmasek yüreğerlik bilmim nişlerge min bar nihal tuğanım dip deşerge Uzak kuruşmasek haller belişmasek yüreğerlik bilmim işlerge Yar yale sin bar yar yale min bar nihal tuğanım dip deşerge Uzak kuruşmasek haller belişmasek yüreğerlik bilmim işlerge Uzak kuruşmasek haller belişmasek yüreğerlik bilmim nişlerge